Selam şayanlar. Kırgı hayvanlar dünyasına seyahatimizni devam ettik. Bugün men sizni kayot bilen tanıştırırmın. Kayot yırtqıç hayvan. Әлеге җан иясе табигатьнең төрле шартларына җайлаша ала. Шуңа күрә аларны чүлдә дә, болында да, хәтта зур шәһәрләр янында да күрергә була. Койотлар кечкенә төркемнәргә берләшеп яши. Алар еш кына төлке яисә башка хайваннарның ташландык өннәрендә көн итә. Үзләрен сирәк казый. Койот теләсә нинди азык ашый. Йырткыч җан иясе буларак, ул нигездә башка хайваннарның ите белән туклана. Әмма алар яшелчә һәм җиләк җимешләрен дә ярата. Җәй ахырында койотлар җир чикләвегә, алма, хәтта җиләк тә ашый. Койотлар бик яхшы йөзә. Шуңа күрә алар еш кына бака, балык, хәтта тритонны да аулый. Әмма йорт хайваннарына койот бик сирәк ташлана. Әлеге җан иясе бик тиз йөгерә. Табышын аулаганда ул тизлеген сәгатенә 65 километрга җиткерә ала. Өстәвенә алар 4 метр биеклеккә сикерергә сәләтле. Койотларны элегрәк Төньяк Американың үзәк һәм көнбатыш өлешендә генә очратырга мөмкин булган. Хәзер исә алар әлеге материкның бар өлешендә көн итә. Дуслар, койот нинди тавыш чыгара икән? Әйдәгез, тыңлап карыйбызмы? Менә шулай. Аларның тавышы әле эт, әле бүре улауына охшаган. Шаяннар, койотлар турында күп сөйләдем. Хәзер сорауларга җавап биреп карыйк. Койот Африка материгында яшыймы? Юк, әлбәттә. Әлеге материкта зебра, каплан кебек хайваннар яши. Бәлки алар Евразия материгында көн итәдер? Юк, афәрин. Койотлар безнең материкта яшәми. Алайса койотлар Төньяк Америкада гомер итәме? Нәкъ шулай, җавабыгыз дөрес. Хәзер икенче сорауга күчик. Койот йөгергәндә тизлеген сәгатенә 115 километрга җиткерә аламы? Юк, мондый тизлек гепардка гына хас. Бәлки ул сәгатенә 15 километр гына ара үтә аладыр? Юк, дөрес. Булай озак итеп бары ташбака хәрәкәтләнә. Димәк, койот йөгергәндә тизлеген сәгатенә якынча 65 километрга җиткерәме? Әйе, менә бу җавап дөрес. Булдырдыгыз. Табигатьнең төрле урыннарында яши алучы койот турында бүген күп нәрсә белгәнсездер. Алдагы очрашуларда сезне башка кыргый хайваннар белән таныштыруыбызны дәвам итәрбез. Бүгенгә сау бул!